Рәхим итсәгез барыгыздан да игътибар сорыйбыз, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле якташлар, хөрмәтле дуслар. Исемем минем Рифкат була. Кул чапсагыз да ярый. Әлбә килгәч тә кемдер әйтте, теге аңламаслар дип, барысы аңлый икән. Үзебезнең татар телен шулай бит инде. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунакларыбыз, килгәч тә миңа күземә булай иттереп бирелде. Барыбыз да бер-беребезне белмибез. Шуңа күрә әз генә мин башлап җибәргәч, инде безнең танышу кичәсе булыр. Шуңа күрә мин һәрберегезне, биредә утырган кунакларыбызны һәрберегезне сорайдым. Кыска гына үзегез турында. Исемем, менә мин шул якта. Менә мин эшлим шунда. Миңа калса җиткән. Башы белән бик җиткән. Килештекме? Бүген җыелдык барыбыз да белгәнчә, татар штабы безнең Мәскәүнең уртасында Таганкада инде традицион менә шушындый кичәләр бик еш кына уздырыла. Элек барыгыз да белгәнчә, аулагиләр булса, безнең татарныкы менә 90-80 елларда мин иштүм дә, күрүм дә буенча безнең Измайловда үткәрәләр иде, татарлар бик җыеладыр иде. Анда инде җырлашып, көрәшеп, җәй көннәре бигрәк Сабантуй формасы кебек үткәреп, менә шундый, анда кичәләр, анда концертлар булмасын. Үзләре оештырып, менә шулай килгән кунаклар үзләре оештырып, шулай үткәрәләр иде. Аннары аулагиләр, татарда инде бик еш кулланылатылган йола, берсе дип әйтим инде. Аулагиләр нишиләр? Кайсыгыз белә? Нәрсә сөйләр анда? Җыелган аулагиләр. Менә яшьләр җыела. Җырлыйлар. Әйе, биеләр. Аннары нишеләр? Шаярталар бик яхшы. Танышалар инде беренче. Шулай бит инде. Яшьләр дигәч тә юкка гына төртеп әйтмәдем, өндәп әйтмәдем. Җегетләр, кызлар, танышу. Менә бүген безнең дә кичәбез, танышу кичәсе. Барыбыз да бер-беребезне белеп бетермибез. Шуңа күрә Рөстәм Файзович әйтмешли, биредән киткәндә дус булып, бер-беребезне белеп, дуслашып китсәк, бик тә күңелле булыр иде. Аннары безнең татарда тагы дип әйтим инде, нинди йолалар үткәрәләр? Менә шундый танышу кичәләре дип әйтим инде. Кайсыгыз белә? Танышу кичәләре бик дөрес. Анысы да бар. Әле бүгенге көндә бик тә модны була калды танышу кичәсе. Вечер знакомств дип әйтәләр инде. Шулай бит инде. Менә андыйларын да уздыралар. Инде мактанып әйтмим, җәмәгать, дуслар, бүгенге көндә безнең Мәскәүдә андый уздыручылар бар. Юк дип әйтмим. Но шулай да менә ничектер бүгенге көнгә хәтле менә шулай уздырып килә торган оешмаларның безнең иң берсе дип әйтер идем, менә татар штабы. Моның өчен кул чапсак та ярый. Безнең татарда олыларыбыз булай диләр, күп сүз кытапка яхшы. Әйдәгез әле бер-беребез белән таныштырыйк әле. Танышып та чыгыйк әле. Әйтеп киткәнемчә, барыбыз да бер-беребезне белмибез. Монда бик матур гына җегетләребез утыра. Үзебезнең татар җегетләре. Бик матур гына кызларыбыз утыра. Рәхмәт барыбызга да килгәнегез өчен. Шуңа күрә иң беренче мин кабатлап әйтәм, кыска гына үзебез турында. Менә мин шуннан, исемем шушындый, менә мин шунда эшлим, уялмыйча. Килеп чыгармы, юкмы? Әйдәгез әле, башлыйк. Менә сәлем bundan башласак башыннан ярыймы? Бисмилла. Җегетебезнең аягы җиңелдер дип беләм. Башлыйк әле, рәхим ит. Рустам, москвич, работаю в Леруа. Люблю гулять, кофе, велосипед, котиков, своих нету. За чужими приглядываю. Вот, так что рад знакомству. Вижу много старых лиц, ну, в смысле, не старых, по возрасту. Знакомых. Да, вижу много новых. Так что, думаю, пообщаемся. Сәлем, сәлем. Исемем Илнар. Космос. Варшай. Сирахында эшләйм. Миңа 25 яшь. Башыгызга сәлам. Минем исемем Динар. Мин Башкортстаннан, Туймазы шәһәреннән. Менә бу әфәнде белән бергә эшлибез. Роскосмосның дочерней компаниясында 2 ел инде Мәскәүдә. Всем добрый вечер. Меня зовут Рустам, предприниматель, советник по личным финансам. Помогаю создавать дополнительные источники дохода. Я руковожу юридической службой. Сам из Башкирии, увлекаюсь спортом и активным здоровым образом жизни. Всем спасибо. Меня зовут Земфир, работаю в Сбере из Уфы. Барыгызга сәлемсез. Минем исемем Артур. Миңа 28 яшь. Мен үзем Татарстанда хәзер геолог булып эшлим. Меня зовут Ильдар, 37 лет, работаю
в одном из топовых банков в сфере IT. Ну, в свободное время люблю проводить там активный образ жизни, велосипеды, коньки, ну, любой движ. Рахмат. Исемем Булат, мин Казаннан, миңа 34 яшь, мин маркетолог булып эшлим, инглиз мәктәбендә. Менә шулай. Хәерле кич, мин Дәмдар Берестапкызна. Мин үзем Кочка Пожар авылыннан, Нижгар өлкәсе, үзем җырчы буларак эшлим. Зарабатываю мало, өйләнмәгән, кызым юк. 7 ел уже Крымда, беренче атна Мәскәүгә килдем. Үзем IT сфера буенча, ну, правительствоның IT ягын күтәрәбез. Вот, 34 яшь, өйләнмәгән. Всем добрый вечер, меня зовут Альберт. Я родился в Башкортостане, в городе Нефтекамск. Закончил Казанский федеральный университет. Сейчас работаю в цементной компании «Русский строитель». Холост 30 лет. Меня зовут Тимур. Мне 21 год, я родился в Москве. Вот, я студент от Роскосмоса. Мои коллеги 10 лет получается. Я занимаюсь системами жизнеобеспечения и биотехнологиями. Вот. Рад знакомствам, здесь сидят очень приятные люди. Мин үзем тарихчы, бираз танылган тарихчы, шаяртам һичшиксез. Мин музейда эшлим, шуңа күрә безнең музейга һәр вакыт рәхим итегез. Я вас там буду ждать. Коломенская. Коломенский музей, да. Все мы будем делать следующее. Вообще, проблема у Арюх. Аңламағандар үшін, я Ильдар, я москвич, родился и вырос в Москве, работаю в музее в Коломенском, поэтому в любое время всех вас там жду, всегда добро пожаловать. Хайрлы кич, дуслар, менің есімім Руслан, мен Башқұртстаннан. Мен эшлейм Росавиацияда строительство аэропорта по Российской Федерации. Айрат, 44 яшь, мен Мордовиядан, это Мәскәүдә 11 ел. Все, рахмет. Меня зовут Марат, мне 36 лет, я работаю менеджером по продажам. Очень люблю людей, люблю общаться, знакомиться, люблю читать, гулять. Рад встрече с вами. Сезелер туганнар мı? Сезелер олар туганнар. Люблю велосипеды, прогулки, фильмы, книги, раз знакомства. Саляму алейкум. Меня зовут Ильнур. Работаю руководителем отдела в компании Мегафон. Кому нужны скидки, обращайтесь. Всем добрый вечер. Меня зовут Марат. Я с Ростова-на-Дону, как бы с югов. Предприниматель, уже в Москве 5 лет, занимаюсь акустикой, музыкой, видеонаблюдением. Бегун. Бегун, да. Меня зовут Эльвира, я, вообще, в принципе, так где-то с 4 лет росла в Подмосковье. Работаю технологом в направлении косметики, то есть я разрабатываю косметику. Из увлечений йога, в том числе акро-йога, и мы, собственно, регулярно собираемся по четвергам, так что, если хотите, присоединяйтесь. Ну и также из увлечения еще вокал, танцы, да, велосипедные прогулки, так что рада познакомиться со всеми. Меня зовут Емеля, я из Башкирии, мне 31, врач-стоматолог, ортодонт. Есть хобби, я визуализатор брендов, так что если вам нужны съемки, обращайтесь. Привет, меня зовут Гульнара, я просто красива. Всем добрый вечер, меня зовут Альбина, мне 25 лет, я работаю в финансовой сфере, занимаюсь спортом, люблю книги и приятные компании. Менің исемім Лиана, мен Башқұртстандан, Сибай қаласынан, мне 27 яшь. Мен Росатомдың дочерней компаниясында в отделе управления эшлейм. Рахмат сізге. Всем добрый вечер. Меня зовут Лиля. Я работаю бухгалтером в нескольких фирмах. Мне 30 лет. У меня есть собака. Маленькая. Такая мини-кошка. Что еще рассказать? Я увлекаюсь, да много чем увлекаюсь. Тем, что вот нравится, то и пробую. А такого конкретного увлечения нет. Всем спасибо.
Исәнмесез, меня зовут Лиля, мне 33. Мне близка очень тема ЗОЖ, тема оздоровления, здоровья. И недавно я начала петь в татарском ансамбле «Даян», и мы с радостью принимаем новых желающих петь вместе с нами. Поэтому, если у вас есть таланты скрытые или очень большое желание петь, обратитесь ко мне, мы вас примем в наш веселый коллектив. Спасибо. 32 года, корни из Казани, сам жил в Москве всю жизнь. Ильфат год жил на Бали. Да, недавно приехал, сейчас вот, здесь уже месяц. И здесь тоже неплохо. Меня зовут Алиса, я родилась в городе Туймазы, Республика Башкортостан. 4 года живу в Москве, работаю кадровиком. В свободное время люблю заниматься йогой и плаванием. Здравствуйте, меня зовут Зарина, мне 30 лет, я инженер в строительной компании ФСК. Я люблю изучать языки и путешествовать. 5 дней назад я вернулась из Южной Кореи. Я немного говорю по-корейски и хочу вас поприветствовать сегодня на корейском. Йорабун, 안녕하세요. 제 이름은 Зарин입니다. 좋은 하루 되세요. Хорошего вечера вам желаю. Всем привет, меня зовут Рамиль. Мне 27, я из Татарстана, город Бугульма. Работаю вторым пилотом в компании СССР. Всем привет, меня зовут Айдар, мне 30 лет. Работаю инженером-нефтяником в металлургической компании. Год в Москве, сам родом из Уфы. Спасибо. Исәнмесез, минем исемем Галия. Мин Чувашиядан, Шыгырданнан. Мәскәүдә мин университетта укыдым. Әле мин металл сату компаниясында эшлим, отдел продажта. Металл кемгә кирәк? Сорагыз. Мин биергә яратам, мин бик җырларга яратам караокеда. Меня зовут Ильдар, мне 32 года. Работаю научным сотрудником и инженером-биотехником. Увлекаюсь спортом, альпинизмом и скалолазанием. Всем привет, меня зовут Рамиль, я с Ташкента. Работаю в IT, увлекаюсь просто активными видами спорта. Сноуборд, скалолазание, виндсерфинг. Исәнмесез, дуслар, минем атым Регина. Туган авылым Мордовияда. Эшлим банкта. Всем добрый вечер, меня зовут Рима, я предприниматель, живу давно в Москве. Имею загородный дом, очень нравится, сажаю цветочки, это мне приносит удовольствие. Менің есімім Нурсиля, мен Башкириядан, 10 жыл уже Москвада, бухгалтер болып эшлейм, международной компанияда. Рахмат. Всем привет, меня зовут Руслан, увлекаюсь волейболом, немного мафии, немного велосипеда. Если кому-то что-то надо привезти из Китая, обращайтесь от одной штуки до контейнера. Все, спасибо. Бараза салям, меня зовут Альмир. Я руковожу отделом аналитики и разработки фармкомпании. Я из Башкортостана. Всем привет, меня зовут Надир, я специалист-консультант 1С. И из увлечения это радиоэлектроника и строительство. Спасибо. Привет, меня зовут Ренат, родился в Москве, корни нижегородские, по образованию экономист. Всем привет. Всем добрый вечер, я Дамир, родился в Москве, корни нижегородские, по профессии инженер. В свободное время пою, играю на гитаре, играю в мафию. Хороший вечер. Минем исемем Регина была. Мин эшлим межрегиональное бухгалтерское управление федерального казначейства, бухгалтер-финансист был. Вот, помочь ничем не могу, к сожалению, но если что, обращайтесь. Вот, 31 год, не замужем, сама из Муслимовского района, села Муслимова. Все, спасибо. Меня зовут Галия, родилась в Москве, работаю менеджером по работе с клиентами. Очень много увлечений, все перечислять не буду, поэтому все, спасибо. Жәмәғәт юққа гына танышып шықмадық. Қабатлап әйтәсе келе. Менә бүгінгі кешеден татарның килеші бір сөзі бар. Кішіге ошау үшін киім солым гына кирәкми. Рухи байлык та кирәк диләр. Үзебезнең телебез кирәк, динебез дә кирәк, җырыбыз да кирәк. Әдәм баласына бигрәк тә шулай бит. Шуңа күрә теләгебез шул. Бүгенге очрашу, танышу кичәсендә кызлар, җегетләр, мин сорар идем һәрберебезне. Инде үзебезнең телебездә уралашып, рәхәтләнеп җырлашып. Инде бүген биючеләребез дә бар дип әйттеләр. Биеп тә аннары соң рәхәтләнеп дус булып китсәк, менә булай булыр иде. Сез килешәсезме шуның белән? Бик тә яхшы, бик тә яхшы. Җегетләр, кызлар, безнең татар штабына шушы көннәрдә дип әйтим инде. Мактанып та әз генә алыйк әле.
Безнең татар штабына менә бу оешмага 25 яшь тулды. Кул чапсагыз да ярый. Безнең татар штаб оешмасы уздырган, инде менә уздырырга җыенган бик күп кенә чаралар, бик күп алар. Алар танышу кичәсе булмасын. Алар инде төрле клублар булмасын. Студентлар белә булмасын. Инде олылар белә булмасын. Һәр вакытта да менә монда җыелып, фикерләшеп, рәхәтләнеп, үзебезчә әйтеп киткәнемчә гәпләшеп китә торган идек. Әле бүгенге көндә дә шулай ук. Шуңа күрә мин сүзне бирер идем Гөлнара сезгә. Татар штабының әз генә булса да календаре белән, менә чараларыбыз белән әз генә таныштырып китсәгез, бик күңелле булыр дип уйлыйм. Меня зовут Гульнара. Кто меня не знает, кто, наверное, первый раз сегодня. Я координатор штаба Татар Москвы. Ребята, вы не шли. Самые лучшие тусовки тут. Біздің бик көп шаралар, у нас очень много мероприятий проходит, помимо штаба здесь, да, очень много встреч. Например, завтра будет Татар Жиры. Это проходит раз в год. Тоже всем рекомендую сходить. На новой площадке в острове Мечты новый зал и очень красивый. Татар Жиры, там выступают все певцы из Татарстана, из Башкортостана, из Изнеда Шапхарам. Шулай безнең беләсездер инде бик күбегез моннан рәхәт кишләре, рәхәт төркеме бар. Вот шуннан безнең иртәгә Хэллоуин киче узачак. Если кто хочет на вечеринку костюмированную Хэллоуин, тоже можно завтра посетить. Киләчәк календарибез ул безнең 13 ноябрь нефтехимикка барабыз бергәләп на хоккей идем вместе болеть за команду Нижнекамский нефтехимик, тоже приезжают. Также в следующих мероприятиях мы всегда анонсируем в нашем телеграм-чате. Телеграм-чат абызда 3000 кешеләр бар. Анда сіз булмасагыз, давайте мен сезне бүген кушам, бүтін анонслар анда. Шулай безнең киләчәк концертларыбыз инде ул 25 ноябрь Гүзәл Уразова Кремль сараенда узачак. Тагын шулай бик күп чаралар, анда бүтін нәрсәне язырбыз. Сорауларыгыз булса, мөрәҗәгатьләрегез булса, миңа әйтегез, языгыз. Если есть предложения какие-то провести какое-то мероприятие, вечер, можете мне писать, говорить. Мы обязательно посмотрим, проведем, можно и так же и здесь. Все, рәхмәт. Күп кенә очрашуларда сорыйлар аерылмагыз дигән җырны. Сез беләсезме кем язган ул җырны? Мин нәрсәгә сорыйм бу әйберне тыңлагыз әле. Миңа күп кенә җирдә әйтәләр халык җыры дип. Халык җыры түгел ул. Аның теге язган теге язучылары бар. Кайсыгыз белә кем язган ул җырны?
verdim kollarıma bize gülünü silersin. Kollarıma parmağıma yalı kızım yurtalarımda yalnızımını yandırım nefedet kollarını ayrılamaz bulursa da sebepleri kanatlarını ayıramam sebepleri ayrılamaz bulursa da sebepleri kanatlarını ayıramam sebepleri ayrılım sebepleri ayrılım sebepleri Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Kızılın yığınız, ıvıdakı kaderlerini biliriz Şazı gülüyle, diyle gelir Bizimden kabul ederiz Kızılın yığınız, ıvıdakı kaderlerini biliriz Şazı gülüyle, dileklerini Bizimden kabul ederiz Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Soğuktan atiz olamazsın Gözleriyle güllerimiz Ayazı bulasın, giyilesi günlerimiz Soğuktan atiz olamazsın Gözleriyle güllerimiz Kanın uğruna ayaz bulasın, giyilesi günlerimiz Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Rahmette, şartlıkta, iyisellikte, sağlıkta Uzun ömür yıllarımızda sağlıkta, bayılıkta Bugün demeysen de bir kilişi de Gülnar'ımızın tuğan kili. Gönlümdeki tilekelerni günlerge ürep girem Gülüge kömek buldum seni kaderlem bilem diyem Tuğan keleng bilen katmen şırlar yazam üleke Sen güzelim güzel kelek mamur bölgeke Bekutini ulup ayı götürmen Sağışlarıma vura alma Tuğan keleni yakma Bekutini ulup ayı götürmen Sağışlarıma vura alma Keleni yakma O arama akım sularga yaşlığını kızlanıp Tırma tuğan gününde yaşlarına şılanıp İsim jilden nazlap seni boş yüzünler koyunlar Sayran kışlar koyun sayın sinde yılan sayran Yakıtını bulup koyunu görme Sağışlarıma vura alma Kelini yoktu Yakıtını bulup koyunu görme Sağışlarıma vura alma Kelini
да югалма